Хайырлы кеш, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Яңа шөгыль үзләштерәләр. Солдатларга бу маскировочный сетка барып җитәр дип уйлыйм. Муса Җәлил исемендәге беренче гимназия коллективы маскировка шелтәрләре үрә. Алгысызлыкка УАЗ машинасы, гуманитарка Татарстан төркем активистлары 58-нче автомобиль җибәрәләр. Аварияләрне кисәтү максатыннан ноябрьдә бөтен дөнья юл һәлакәтләре корбаннарын искә алу көне билгеләп үтелә. Журналистлар белемнәрен ныгытып, тәҗрибә уртаклашалар. Түбән Камада Камский бриз фестивале ачылды. Үзеңне тикшер, Түбән Камаларны татарча диктант язырга чакыралар. Барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен. Муса Җәлил исемендәге беренче гимназия коллективы шундый фикердә. Алар хәрбиләргә төрле яклап булышалар, гуманитар ярдәм җыялар, токмаш әзерлиләр, хатлар язалар. Яңа шөгыльдә үзләштергәннәр, маскировка шелтәрләре үрәләр. Бу эш катлаулы түгел, әмма игътибарлы һәм сабырлы кирәк диләр. Бу хакта алдагы материалда. Берәүләр кисә, икенчеләре үрә. Муса Җәлил исемендәге беренче гимназия укучылары хәрбиләр өчен маскировка шелтәрләре әзерли. Бу аларның беренче тәҗрибәсе. Эш тәртибенә уку йорты директоры урынбасары өйрәткән. Ул технологияны мин санаторийда өйрәндем, һәм инде җиңел дип уйладым. Хәзер инде менә без балалар белән кемдер кисә, кемдер эшли. Беренче сетканы уже ясап бетерәбез. Һәм инде минем уйлавымча, балалар аны шундый яратып, шундый эшчәнләп, шулай эшлиләр. Һәм инде безнең солдатларга бу маскировочный сетка барып җитәр дип уйлыйм. Маскировка шелтәрләренә алгы сызыкта ихтыяҗ зур, алар һәрвакыт таләп ителә. Саклагыч япмаларны үрү катлаулы эш түгел, әмма игътибарлык һәм сабырлык кирәк ди укучылар. Бу эш белән тәнәфестә яки дәресләрдән соң шөгыльләнәләр, мәҗбүри түгел, үз теләкләре белән. Бөтен солдатлар ул өйгә кайтсын, исәнемет булсын. Буш вакытта иртәмлен дә килгәч мәктәптән сендә маскировочный сеткаларны ясыйбыз. Мин телим СВО командага тизрәк исән-сау кайтып җитәргә. Әзер шелтәрне волонтерларга тапшыралар. Алар үз чиратында хәрбиләргә посылкалар белән җибәрәләр. Муса Җәлил исемендәге беренче гимназия коллективы башка хәйрия чараларында да катнашалар. Гуманитар ярдәм җыялар, токмаш әзерлиләр, хатлар язалар. Җиңүгә безнең дә өлешебез керсен диләр. Альбина Вәлиева, Гөлназ Җаббарова, Булат Тиханшин, НТР яңалыклары. Хәрбиләргә УАЗ машинасы, гуманитарка Татарстан төркеме активистлары алгы сызыкка 58-нче автомобиль җибәрәләр. Корыш атны Казанда яшәүче Айдар Гыйззатуллин бүләк иткән. Волонтерларның мөрәҗәгатен социаль шелтәрләр аша күреп, машинаны Түбән Камага алып килгән. УАЗны Демон позывнойлы Түбән Камада хезмәт иткән полкка тапшыралар. Алгы сызыкта автомобиль бик кирәк ди хәрби. Хәйриячеләргә шиксез рәхмәтен белдерәм. Түбән Кама волонтерлары ил сакчыларына төрле яклап ярдәм итәләр. Маскировка шелтәрләре үрәләр, медикаментлар, көндәлек әйберләр һәр даим җибәреп торалар. Ел башыннан Түбән Кама юлларында 150-дән артык авария теркәлгән, 6 кеше һәлак булган. Дәүләт автоинспекциясе шундый соннар китерә. Ноябрьнең 3-нче якшәмбесе бөтен дөнья юл һәлакәтләре корбаннарын искә алу көне дип игълан ителгән. Быел ул 16-сына туры килә. Атна дәвамында шәһәрдә төрле профилактик чаралар уздырылды. Инспекторлар мәгариф учреждениеләренә барып, балалар белән очраштылар. Максатлары юл һәлакәтләре корбаннарын искә алу, машина йөртүчеләргә юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү кирәклеген тагын бер тапкыр искә төшерү. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 73 077.
Нейрошелтәрләр телевизион журналистларының эшен ничек үзгәртә, аудитория игътибарын нинди алымнар белән җәлеп итәргә. Әлеге һәм башка сорауларга җавапны Камский бриз фестивалендә табарга була. Быел ул 5нче тапкыр үткәрелә. Анда Татарстанның төрле шәһәр һәм районнарыннан килгән журналистлар катнаша. Аларны осталык дәресләре һәм иҗади эшләр конкурсы көтә. Быел 200-гә якын репортаж, программа һәм видеороликлар җибәрелгән. Эшләр 5 номинация буенча бәяләнә. Шуларның берсе Александр Комаров истәлегенә багышланган. Укулар 2 көн барачак. Оештыручылар Татмедиа Республика агентлыгы, Интермедиа холдингы һәм Түбән Кама хакимияте. Дөресен әйткәндә, мин бу профессиягә случайно эләктем. И һәм аңлап бетермәйдем. Эшнең нәрсәдә икәнен дә былтыр килгәндә шул ярты ел гына эшләгәч, былтыр монда үткән мастер-класслардан бераз белемнәр алдым дип әйтергә була. И кайткач нинди шундый теләк уянды. Әйбәтрәк эшләргә, кайдадыр ялгышларны төзәтергә, киләсе елга барыбер шул яхшы сюжетлар белән катнашырга дип. Ел ахырына таба ул теләк бераз кими инде, әлбәттә. Быел менә шушы фестивальдән соң шул теләк тагын яңадан уянып, тагын артыр дип өметләнеп калам. 14 ноябрьдә Түбән Камалар татар теле буенча белемнәрен сыный алачак. Иртәгә мәгърифәтче, тел белгече һәм язучы Кайым Насирның тууына 200 ел тулуга багышланган татарча диктант бөтен дөнья белем бирү акциясе узачак. Максаты татар халкының бай мәдәни мирасына мәхәббәт тәрбияләү. Язма эш язу халыклар дуслыгы йортында оештырыла. Башлана. Көндезге 10-да акцияны бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама филиалы оештыра. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.